başkalar söyüşeşeru Мәхәббәтне сүзсез аңлата Мәңге җавап эзли. Тагын бер яңа заказымны алдым. Кичкенә генә шундый заказ. Хәзер мин сезгә тиз генә күрсәтеп үтәм. Савытлар юа торган концентрированный гель. Теш пастасы концентрированный бик озакка җитә инде булар. Безнең эштә бер хатын биргән иде, бер ханым заказ ясаган иде чәчен буярга. Бик озакка җитә торган стойкий крем-краска кирәк дип менә аңа шуны заказ бирдем. Шулай ук менә шундый тәмле исле шампунь заказ ясады миннән. Әле мондыйны үземдә алганым юк. Ассортимент зур булгач. Инде менә бу наборчикны, анда дезодоранты да бар узганында. Заказ биргәннәр иде, бик ошатканнар. Һәм менә бу юлы да гель белән шампуньга яңадан заказ бирделәр. Шундый ошады, исе дә ошады, бик ошады дип шаккатып миннән яңадан заказ ясадылар. 2 көндә үтмәде, миңа чыгып яңадан заказ бирәбез зинһар өчен Рәйлә булыш әле тагын алып бир әле дип. Бу инде минем якыннарыма. Бик әйбәт, тәмле исле. Ирләрегез өчен менә дигән. Шулай ук менә бусын үземнең иреме алдым, бик ярата, йомшак ди, чәчләргә каты түгел ди. Әле ул кибеттән алады, Head and Shoulders'лар, алардан ким түгел ди. Бик әйбәт ди, әле ким түгел бер хәл, бу бит әле безнең кислородлы шампунь. Шуңа күрә натуральный булуы белән аерылып тора. Безгә бик ошый, бик озакка җитә. Менә тырнакларны бетерергә булса, менә хәләл лак белән буебыз бетерәбез. 3 секунд эчендә намаз укырга кирәк булса, мондый лакны да бетерә, бик әйбәт. Миңа бик ошый, 3 секунд эчендә бетереп ала. Ачып та җибәрдем ахырыз гына. Шулай ук лак менә шундый розовый, светло-коричневый, светло шундый каңгыр төстә, ачык каңгыр төстә дип әйтик инде. Бальзам для губ инде. Бальзам иреннәр безгә. Бус инде безнең монысы прокладка ежедневный көн саенга инде. Шулай ук бу юлы кызлар беренче тапкыр бузина заказ ясадым. Экстракт черный бузины дип атала бу. Бик күп файдасы, бик күп укыдым, өйрәндем дип әйтимсең инде. Әле тагын бер кат язып китәрмен, шуны бузина турында язганда. Сторисларга куеп китәрмен әле, бер төшерермен бәлки, берәр видео бәлки ясармын. Шуңа күрә менә белеп торыгыз, бик файдалы әйбер инде бу. Менә иммунитетны хәзер күтәрергә кирәк, көз җитте. Иммунитетлар слапланды. Менә шуның белән күтәреп карыйбыз инде. Ярый, тагын нәрсә? Менә каталог килде инде яңа, бик матур булса инде. Яңа чыккан каталог безнең. Да спортивный костюмнар да бар ахырсы. Карыйсы булыр соңрак тәмләп бер утырып. Һәм менә шушындый маечка дип әйтим инде, бралет дип атыйлар инде монда безнең интернет кибеттә. Минемчә инде бу икенче төрле майка дип әйтим инде, кыска, яисә бюстгальтер дип инде. Кемгә ничек менә шундый заказ ясадым үземә, инде бу миңа кирәк булыр дип уйлыйм. Спортзалга йөргәндә.